Отмечу ситуацию в Пестричинском районе, где в 2019 году были... Питрештәге тагын бер хәлне искә төшерәм. Онда 2019 елда күп фатирлы 4 йорт төзелде. Әмма янындагы котельный һаман эшләтеп җибәрү режимында гына эшли. Ничек йортлар котельныйдан башка кулланышка тапшырылган һәм ни өчен бу мәсьәлә һаман да хәл ителмәгән? Татарстан прокурорының еллык коллегиядә биргән сорауы бу. Йортлар төзелеп беткәнгә 1 елдан артык вакыт узса да, аларны җылылык белән рөхсәт паспорты булмаган котельная тәэмин итә. Менә ул әлеге 4 йортны җылылык белән тәэмин итүче котельная. Ул алардан ерак түгел генә урнашкан. Яхшылабрак карасаң, аннан пар чыкканда күренә, әмма котельная гел булай эшләп тормаган. Обогревательно эшләтәм көннең буе. Биредә яшәүчеләрнең проблемасы турында без 2019 ел ахырында ук сөйләгән идек. Ул вакытта яңа фатирларга күченүчеләр чыдап булмаслык салкынга зарланды. Ничек булдыра алалар, шулай җылындылар. Бик киенеп җирим шулай итеп менә. Җылылык булмау сәбәпле вакытында күченә алмаучылар да була. Көн сайын йөреп монда кашан елы булады. Шулай йөрдек. Безгә билгеле булганча, мондагы йортларны КБ Паритет компаниясе төзи. Котельныйның хуҗасы СМУ Техстрой оешмасы. Интернеттагы ачык мәгълүмат буенча, ике оешманың да җитәкчесе Дмитрий Грязнов исемле кеше. Сорауларга ачыклык кертү максатыннан без әлеге оешмаларга шалтыратып карадык, әмма җавап бирмәделәр. Аннары оешмаларның интернетта күрсәтелгән юридик адресларына юл тоттык. Гаҗәп, әмма ике оешма да Обнорский урамы 3нче йортта урнашкан диелгән. Тик биредә әлеге оешмаларның барлыгын белмиләр дә булып чыкты. Нет, их здесь нету. Здесь, я вот говорю, никогда такой организации не было. Котельный хуҗасыннан җавап ала алмагач, без Питрәш районы башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Җитәкчелек сүзләренә караганда, хәзер котельный эшләтеп җибәрү режимында эшли. Аны рәсми рәвештә файдалануга тапшырырга объектта табылган кагыйдә бозу очраклары комачаулый диләр. Йортны үз вакытында дәүләт төзелеш күзәтчелеге инспекциясе кабул итте. Шуның нигезендә файдалануга тапшыруга рөхсәт тә бирелде. Котельный эшли башлады, тик сынау режимында гына. Ул вакытта җылылык җибәрү өчен проблемалар юк иде. Ни өчен торак комплексны котельныйсыз файдалануга тапшырганнар? Җавапны дәүләт төзелеш күзәтчелеге оешмасыннан сорадык. Татстрой проект җәмгыяте әзерләгән проект документлары нигезендә торак йортларны җылылык белән тәэмин итү чыганагы гамәлдәге котельный һәм гамәлдәге җылылык трассасы. Әлеге объектның проект документлары буенча яңа котельная һәм трасса төзү каралмаган. Йортларга җылылык инде төзелгән котельныйдан килергә тиеш булган булса, ни өчен кешеләр салкыннан тилмергән? Питрәш районы башкарма комитетында бу мәсьәләне аңлатмадылар. Котельныйны эшләтеп җибәрү режимында кулланышка тапшырырга рөхсәтне Ростехнадзор биргән. Котельный хуҗасы мөрәҗәгать иткәннән соң. Если был дан допуск на пуск-наладочные работы, Инспектор котельныйны эшләтеп җибәрү режимында кушарга рөхсәт биргән икән, димәк ул чакта бу куркынычсыз дигән карар кабул ителгән. Эшләтеп җибәрү режимында бераз эшләгәч кенә кулланышка тулысынча тапшырып була. Әлеге котельныйда даими рәвештә газ кертү өчен рөхсәт алынган. Хәзерге вакытта җылылык энергиясе җайланмаларындагы җитешсезлекләрне бетерү буенча тикшерү бара. Ни өчен котельныйны һаман тулы кешене эшләтеп җибәрә алмыйлар? Әлеге мәсьәлә район прокуратурасы контролендә кала. Организация бу котельныйны эксплуатировать итә торган документлар алу белән шөгыльләнә. Әгәр дә нинди эзлекләр керсә, прокуратура шунда ук тикшерү белән чыгачак һәм тиешле чаралар күрәчәк. Без бу мәсьәлә буенча котельный хуҗасының фикерен тыңларга һәм сезгә җиткерергә әзер. Өстәвенә быел торак комплекста тагын бер йорт кулланышка тапшырылырга тиеш. Аңа да җылылык бу котельныйдан киләчәк. Питрәш районыннан Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Вадим Ларионов, Марат Зайдуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.